күңелендә гыйлемгә мәхәббәт бар икән, өйрәнәсем килә, беләсем килә, укыйсым килә, Аллаһы Тәгалә нәрсә эшләргә куша, шуны өйрәнәсем килә, шундый гыйлемгә мәхәббәт бар икән, бел, сиңа Аллаһы Тәгалә хәерлек тели. Ул иң зур хәерлек нәрсә? Ул җәннәт. Бу сүзләремә дәлил Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хәдис: "Мән юридиллаһи би хайран юфаққиху фид-дин." Кемгә Аллаһы Тәгалә ди хәерлек тели, ул аңа дингә төшенү бирәчәк ди. Һәм галимнәр карагыз нәрсә диде? Диндә төшенү, аңлау булсын өчен гыйлем алу кирәк диде. Һәм кеше шуңа да гыйлемгә омтыла икән ди, гыйлем алып бит инде диндә аңлау пәйда булачак. Дингә төшенә башлаячак. Әгәр дә мондый теләү, дингә омтылыш булмаса, хәлең бик аяныч.